инструментлар болачак. Сен монда белергә тиеш моның кайсысы музыка уен коралы, кайсысы уен коралы түгел. Так. Ямен. Әйтик мәсәлән, менә сиңа хәзер иң беренче итеп яңгыраттырырмын кабасаны. Кабаса. Беләсеңме син аны кабаса? Күргән бармы? Кабаса. Или кабаса микән? Колбаса булса белер идең инде. Ну, это ударный инструмент булып чыга, да? Күрсәт әле. Аны күрсәт әле. Рәсеме дә бар. Шекерлар, да. Всё. Аңладыңмы? Менә хәзер шуны яңгыраттырачакмын, сиңа ике төрле монда булачак инде. Көй дип әйтим. Көй түгел инде ул. Тавыш. Шуның кайсысы кабаса икән? Сиңа белергә кирәк булачак. Яме? Әйдә, берсе кабаса, берсе шикерткә тавышы. Тыңлыйбыз. Монсы беренчесе булды. Беренчесе. Һәм икенчесе. Кайсы кабаса, кайсы шикерткә. Ушаганлар. Миңа калса икенчесе менә кабасы, беренчесе Шикерткә. Беренчесе. Киресенчә. Удивительно. Һәм икенче уен коралы бар әле безнең. Гамбанг дип атала ул безнең. Чәдәле синем. Күрдеңме? Ничек исеме? Гамбанг. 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 Ага. Ишеткәнем юк ие. Юкмы? Минем дә. Минем бар, ләкин шуңа охшаш исем генә, сүз генә. Ул ләкин бузыклык. Урындык. Урындык, саман. Урындык. Кайда рәсемен карыйм әле? Гамбанг тавышы кәштрүл тавышына охшаган. Бу бит нигә охшаган? Бәләккә безнең татар халкының кирне юатырган бәләк шуңа охшаган. Әйдә тыңлап карыйк. Алынган, бәлки шуны эшләгән вакытта, юган вакытта шундый тавышлар чыккан булгандыр да, шуннан соң уен коралы киткәндер ул. Уен коралы булып. Әйдә тыңлап карыйбыз. Гамбанг һәм кәштрүл аерырга кирәк. Һәм икенче тавыш. Беренчесе, афәрин белде. Кәстрүл тавышын шундук таныды Артур. Уйлаганы бар. Кухняда бик еш. Һәм безнең барымында курай тавышы һәм электричка. Электричка? Тавышы. Ну, сигнал тавышы инде. Гудок дип әйтик әле. Менә аңларга кирәк булачак кайсы курай икәнен. Һәм икенчесе. Беренчесе курай. Афәрин. Булды. Икенчесе булды поезд килгәне. Бубенда уйнап караган юкмы? Бубен бар. Бармы? Бар. Менә димәк син тиз генә әйтергә тиешсең. Бубен микән монсы, әллә инде монсы акча тавышы микән? Тимер тәңкәләр. Тыңлап карыйк әле, кайсы акча, кайсы бубен. Һәм икенчесе. Беренчесе шикелле. Менә беренчесе. Беренчесе акча иде. Ансы Акча якынрак. Күңелгә тышылрак шул. Ну, икесе дә охшаш. Барыбер шул ук тимер тәңкәләрдән тора бит инде уен коралда. Һәм тегесе дә монсы да. Ләкин акча инде. Соңгысы. Фагот инструменты. Духовный инде сен әйтмеши монсы. Амса. Менә шуны хәзер айырга кирәк булачак. Бала чакта син дә уйнагансыңдыр резин уенчыклар белән. Юңган вакытта бәлки теге сыбызгылар була бит, тавыш чыгара. Кысасын бай тавыш чыгара. Менә шундый уенчыктан айырга кирәк булачак сиңа фагот тавышын. Тыңлыйбыз. Һәм тагын